Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортостан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының нәүбәттәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассалямәгаләйкүм, газиз милләт! Бүгенге программабызны сезләргә, Ватаныбыз балаларына, гүзәл әхлак, нәселләребез фазыйләтенә, Җиңү фазыйләттер, дип башлыйбыз. Әйе, байракларны байрак иткән өстендәге кандыр, туфрагы өчен үлсәң дә лаек ул Ватандыр. Бүген без сезләрне чәчәкле майның бөтен бәйрәмнәре белән тагы да бер кат тәбрик итеп, Уфа баш калабыз 84 нче татар гимназиясенең мөхитеннән сезләрне сәламлибез. Хәбәрегез булсын ки, Уфа шәһәре 84 нче татар гимназиясенең мәгънәви һавасында гүзәл бер вакыйга. Инде үзенең 100 яшен тутырган. Инде хиҗри ел белән 103 яше тулган Кашшаф Аглетдин улы бу гимназиядә кунакта. Мәктәп балаларын ул патриотик тәрбияләү буенча ел саен монда килеп, балалар белән күрешеп, үзенең хезмәт юлларын һәм балаларга сугыш афәтенең дә ниләр булганын аңлатты. 100 яшьлек Кашшаф бабабыз каршында гимназия балалары шигырьләр укыдылар. Үзләренең сәнгать әсәрләрен, җырларын, биюләрен күрсәттеләр. Әнә шулай, нәкъ галимнәребез әйткәнчә, ватансыз милләт изеләчәк, милләтсез ватан таркалачак, динсез милләт чүгәчәк. Димәк, Кашшаф бабабыз изелмәвебез, таркалмавыбыз өчен еллар дәвамында гайрәт итүче милли каһарманыбыз. Шунысы да мәгълүм булсын, Кашшаф бабабыз Ярмәкәй районында аның кендек каны тамгандыр. Бу җәһәттән гимназия балалары аңа татар халык биюен һәдиядән кылдылар. Ветеран бабабыз Кашшаф Хәйретдин хөрмәтенә мәктәп балалары марш, парад ада кылдылар. Правое плечо вперед, остальные прямо шагом. Марш! Так было в России с далеких времен. Чем выше давление, тем крепче бетон. И если опасность державе грозит, становится Родина как монолит. Кормили победы сегодня как царь, опять закаляется Родины сталь. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила. Кашаф бабабыз бу бәйрәмдә, бу кичәгә, аның мәгънәви һавасына җан өреп, мәктәпнең музеена үзенең истәлекле киемнәрен, мактау бүләкләрен дә тәкъдим итте. Бу очрашуда булган мәктәп балалары, укытучылар үзләренең хисләрен әнә шулай телгә китерделәр. Җиңү бәйрәме ул бик матур көн. Бүген инде без э, ветеранны 100 еллыкны каршы алдык, без аны бик көттек. Без анарга исәнлек-саулык һәм тазалык телибез. Мин Каша бабай белән танышканга бик шатмын. Татар милләтендә батыр кешесе булганга горурланам. Гомумән, шушы чараларда чараларга күз яшьсез карап булмый. Э, менә әлхәмдулиллаһ дип әйтәсем килә. Безнең татар гимназиясендә, 84 нче татар гимназиясендә бәлки телләре белән ул кадәр татар балалары җыелмаса да, ләкин рухлары белән, көчле рухлары белән татар балалары җыела. Һәм шушы гимназиядә берсеннән-берсе матур чаралар үтеп тора. Бу чаралар күз яше белән дә, елмаю белән дә катнашкан. Безнең татар халкы белән гомумән горурланырга кирәк. Һәм без аның белән горурланабыз да. Менә бүген Кашаф абыйны күрдек. Искитмәле, матур күңелле кеше. Аның яшь, иң яшь чактагы фотографияләренә карыйбыз да, кеше бәлки йөзе белән үзгәрәдер, ә күңеле белән тагын да еллар үткәч батырланадыр дибез. Сугыш вакытында инде яраланып та э, сафка баскан батырыбыз бүген 100 яшен билгели. Хәтта 103 яше Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән дидегез. Чыннан да шушы батыр татар кешесе, Ярмәкәй батыры, илебезнең батыры, Башкортстан батыры, безнең балалар өчен тере мисал. Ул бүген безгә үзенең җан белән кеше картаймаса, рухы белән кеше картаймаса, картаймай дигән фикерне әйтте. Ә мин һәрвакыт горурланам, үзебезнең татар халкы белән горурланам. Үзебезнең батырларыбыз белән, үзебезнең Муса Җәлилебез, үзебезнең Абдулла Алишыбыз һәм менә Кашаф абыйлар белән горурланам. Мең рәхмәтле без. Чыннан да, бүген еладым, бәйрәм беткәнче еладым. Ләкин бу күз яшьләре ул горурлык күз яшьләре. Тагын бер тапкыр әйтәсем килә, шушындый кешеләр булсын иде һәм безнең балаларга алар тере мисал булсыннар. Шунысы да никадәр куанычтыр ки безгә, җәмәгать, бу мәктәпнең музеенда Каһарман партасы, парта герое ачылды. Бу партада, әлбәттә, яхшы итеп укучылар һәм булдыклы балалар утырырга лаек булачак. Каһарман Кашаф Әгълетдин улы шушы партада утырып, үзенең саллы фикерләрен, нәсыйхәтләрен әйтте. Хөрмәтле дусларым, бездән килеп барган, сугышта булган кешеләр бар да как будто бер анадан туганнар, бар да туган янны булдылар. Берсен дә берсен дә начаррак күрсәтергә тырышма. Как будто, я говорю, с одной матери родились. Такие дружно было, такой патриотизм был. Патриотизм булмаса, без җиңмидек. Патриотизм нас всегда подбодрил. Куркырга үлемнән, хотя һәрбер адым безне көтеп торды, вот-вот пуля попадет. Без аңа пуля курыкмадык. Пулядан куркуга безнең йөрәктә урын булмады. Бөтенебез дә туганнарча патриотизм җиңеп чыкты. Һичбер заман тузмаган, таушалмаган гореф-гадәт буенча бу тантаналы очрашу хәерле эшләр, хәерле ниятләр белән дәвам ителде. Безнең 84 нче татар гимназиясендә үзенең һәрвакытта традицияләре бар. Һәр бик югары дәүләт даталары буенча без аллеялар салабыз. Шуларның берсе 19 19 елны Башкортстанның 100 еллыгына 10 10 юкә утырткан идек. Һәм инде һәр елны менә бүген бүген менә әгәр без инде шуның шаһиты булып торабыз, һәр елны унар юкә утырта бардык. Һәм инде безнең мәктәптә бүгенге көндә 46 төп юкә үсә. Алар бик матур булып чәчкә атып, гөлләр, матур исләр биреп торалар. Безнең балалар аны карап үстерәләр. Һәм инде бүген без 100 яшьлек ветераныбыз Самигуллин Кашаф Аглетдинович да үзенең юкәсен утыртты. Һәм инде без ышанабыз, что бу аның юкәсе матур булып үсәр дип. Һәм инде безнең Россия картасында билгеләнәчәк, чөнки шул акциядә без. Шуның өчен инде ул бик теләп бу агачны утыртты. Һәм символично безнең Уфаның гимны Уфа юкәләре. Шуның өчен без мәктәптә, гимназиядә шушы традицияне дәвам итәбез. Һәр елны шушы юкәләрне арттыру өстендә эшлибез. Һәм инде мин ышанам, безнең 9 май алдыннан менә бу аллеяны булдыру, безнең ветераннарыбызга багышлау, балаларны патриотик тәрбияләүдә бер этәргеч булып тора дибез. Бүгенге чара да безнең шунарга багышланган иде. Безнең балаларыбыз чын күңелдән ышанып һәм чын күңелдән үзләрен киләчәктә ил сакчылары булачагына теләкләрен белдереп катнаштылар. Аларның артыннан төяп түгел, алар үзләре теләп, күпләре килеп, безнең ветеранның кулын кысып киттеләр. Бу инде үзе күрсәтә, что безнең балаларыбыз киләчәктә чын ил сакчылары булачаклар һәм аның патриотлары булырлар дигән өметтә калабыз. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга Ратмир Шәйхетдинов иҗат иткән Муса Җәлил сүзләренә Яз әсәрен тәкъдим итәбез. Кыш кергәннән бирле капкадан җир җитәрлек күрде явызлык. Ул киптерде нәфис гөлләрне бакчалардан куды кошларны, елгаларны япты бикләде, дулкыннарны итте ирексез, чишмәләрнең юлын чикләде, болыннарны итте күрексез. Боз астыннан чыксын елгалар, дулкынланып ташып аксыннар, аксыннар, дырдырдашып күктән торналар. Көмеш күлгә кире кайтсыннар, кайтсыннар. Кояш кадый алтын сөңгесен, җирдә туйган инде бураннан. Гөрләвекләр гөрләп йөгерсен, Себер әйдә кышны урамыннан. Җилбердәтеп җитен чәчләрен умырзая безгә елмая. Кар астыннан суза чәчәген, бүләк итеп безгә җир-ана. Боз астыннан чыксын. Кайтсыннар, Моңлашып күктән торгалар, Көмеш күлгә кире кайтсыннар, Кире кайтсыннар, күктән торналар. Кире кайтсыннар, кайтсыннар. Мөхәммәд өммәтенең газиз уллары һәм кызлары! Хәбәрегез булсын ки, 27 май, иртәнге сәгать унда Уфа районы Зубово бистәсенең мәчет майданына сезләрне имам Раббани, икенче меңьеллыкның бөек мөҗтәһид реформаторы, аның мөкатдәс тормышына багышланган халыкара фәнни-гамәли конференциягә чакырабыз. Безнең адрес, Зубово авылы, Речная урамы, 1. Килегез, бергәләшеп килегез. Иманыгыз көчле булсын, баскан эзләрегезгә гөл яусын. Газиз милләт, Ватаныбызның төрле якларыннан хәтәр җилләр исеп торса да, без бер өмет, бер инаныч белән яшибез. Хәзер сезнең игътибарыгызга Резеда Сабитова һәм Дилә Булгакова берлектә иҗат иткән Ватанны сөючеләр һәм Ватанны яклаучыларга багышланган әсәрен тәкъдим итәбез. Җиремдә бар нәрсә булсын дим бәрә бөтен. Ак көнгә кавышсын сәрле төн. Арышлар очырсын зәркәсен, җиремә тоташсын зәңгәр күк. Әнә бит урманның тынлыгын туктатып, тукыран тукылдый, туктатып. Әнә бит урманның тынлыгын туктатып, тукыран тукылдый, туктатук. Йөрәген тыңладым, җиремнең бере ятып. Ишеттем шартлаулар, туп та туп. Кайдадыр кан катыш яшь тама, Кайдадыр яшь тама, тып та тып. Кешелек гамсезлек йокыңнан уянда, Йокыңнан уянда, уйлан син. Кешелек гамсезлек йокыңнан уянда, Йокыңнан уянда. Шартлатма, сабыйлар бәллүдә. Сабыйлар йокласын, уятма. Бездән бит аларга җир кала. Аларга шул газиз җир кала. Әнә бит шул җирдә әнисен, әтисен җитәкләп алганда бер бала. Әнә бит йөгерә, елмая ул бала. Әй, атлай шул җирдән. Тып та тып. Әй, атлай шул җирдән. Тып та тып. Башкортстан Республикасының үзәгендә урнашкан Авыргазы районы талантлы шәхесләргә бай. Язучы Галимҗан Ибраһимов, тел галиме Гыйбат Алпаров, фронтовик шагыйрь Рамазан Байтимиров нәкъ шушы төбәктән. Бүген без Татарстан Республикасы гимны авторы Рамазан Муллагали улының туган авылы Исмәгыйльдә. 400 елдан артык тарихы булган Исмәгыйль авылы халкы безне кунакчыллык, җыр-моң һәм тулы өстәлләр белән каршы алды. Популяр якташлары белән горурлык хисе яшь балаларда да, зур яшьтәгеләрдә дә ташып тора. Рамазан Байтимеровның 100 еллыгына монда ныклап әзерләнгәннәр. Аның шигырьләре барысы да бит инде, әлбиттә, менә шул туган ягына, Исмәгыйльгә багышланган. Бөтен аның язуларында, шигырьләрендә ул Исмәгыйльнең һәрбер үзенчәлекле урыннарын исемнәре белән барысын да билгеләп, язып, шул китапларына керткән бит инде. Рамазан Муллагали улы Байтимеров 1923 елның 5 нче апрелендә Авыргазы районы Исмәгыйль авылында туа. Җиде еллык мәктәпне тәмамлагач, Үзбәкстанга китә. Шунда урта мәктәпне тәмамлый. Ташкентта бер еллык укытучылар курсында укый. Тик эшләргә өлгерә алмый, Бөек Ватан сугышы башлана. 1941 елның көзеннән сугышның соңгы көннәренә хәтле фронтта хәрәкәттәге армия сафларында була. Ике тапкыр контузия ала, яралана. Сугыштагы батырлыклары өчен орден-медальләр белән бүләкләнә. Туган иленә гомерлек инвалид булып кайта. Исмәгыйль авылы халкы якташ шагыйрьләренең исемен күтәрүгә, данлауга байтак көч салалар. 38 ел дәвамында Исмәгыйльдә татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләү дәверендә Зөлфия Нагаева Рамазан ага белән хатлар язышкан. Шагыйрь йөрәгендә туган авылы һәрчак яшәгән. Яңа басылган китапларын, сүзләренә язылган җыр ноталарын Исмәгыйльгә җибәреп торган. Ул бик матур җырлаган. Беренчедән, Рамай дигәнне җырлаган. Шуның өчен аңа Рамазанга Рамай дип, авылда аны Рамай дип беләләр. Рамай. Аның иҗатын таратуда зур өлеш кертте инде мәктәп дип әйтергә була. Рамазан Байтимеров бик күп шигырьләр, поэмалар авторы. Аның иҗатында Бөек Ватан сугышы, туган ил, нефтьчеләр, гади хезмәт ияләре язмышы урын алган. Ул, патриот шагыйрь. Шулай ук берничә пьеса авторы да. Шагыйрьнең Туган ягым, Канатларым, Мәңгелек яшьлек, Җырларым, солдатларым дигән җыентыклары заманында дөнья күргән. Чара барышында Рамазан аганың шигырьләре, аның сүзләренә язылган җырлар яңгырады. Еракларда калды ялкын йотып, Җиңү яулап йөргән чакларым. Сез дә шундый көрәш юлларында, Җырларым, солдатларым. Без якладык якты киләчәген, Иминлеген туган якларның. Яклаучым сез минем, саклаучым сез, Җырларым, солдатларым. Фронтовик шагыйрьне искә алу кичәсенә тамашачылар зал тутырып килгән иделәр. Авыргазы районы башлыгы Арыслан Шагыретдинов, Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле Альфред Дәүләтшин, Башкортстан Республикасы татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Заһир Хәкимов һәм башка дәрәҗәле кунаклар Рамазан Байтимеров иҗатының бүгенге көндә дә актуаль булуын, мөһимлеген ассызыкладылар. Әлбәттә, Авыргазы халкы Исмәгыйль авылына, җитәкчелеккә рәхмәтләрне белдерәсебез килә, чөнки, чыннан да, авылдашлары әле Рамазан абыйны онытмыйлар һәм хәтта Татарстан өчен дә алар бик матур үрнәк күрсәттеләр, ничек үзләренең шәхесләрен, менә Татарстанның гимн авторының хөрмәт итүләре белән. Кичәдә Рамазан Муллагали улының кызы Гөлшат Байтимерова да катнашты. Мәктәп музеена әтисенең кайбер истәлекләрен тапшырып, музей фондын баетты. Бик зур рәхмәт әйтергә идем Башкортстанга. Әткәйнең беренче шигырьләре Кызыл таңда печататься иттеләр бит. Сугыш каһарманы, фронтовик шагыйрь Рамазан Байтимеровның туган авылында узган чара күңелдә бик җылы хисләр калдырса да, Татарстан Республикасы гимны сүзләренә нигез салучының 100 еллыгын Казанда да зурлап үткәрсәләр иде, ди тамашачылар. Сөенечле хәбәр! Унөченче майда Башкортстан мөселманнары Диния нәзарәтенә табигъ булган Уфа шәһәре Киров районы мөселманнарының Ихлас дини оешмасы дүрт яшьтән 14 яшькәчә балалар арасында Коръән Кәрим уку ярышы үткәрә. Әлеге чара 100 еллыкның бөек мәгърифәтчесе, реформаторы Зыя Камалиның дөньяга тууына 150 ел тулуга багышлана. Бәйге Ихлас мәчетендә иртәнге 9 сәгатьтә башлана. Белешмәләр өчен телефон, 8 347 256 18 46, электрон почта, ихласуфа бөтерчек gmail нокта ком. Хакыйкать белешмәсе Коръән тантанасына бергәләшеп килегез, рәхим итегез! Чәчәкле май һәммәгезнең йөрәкләрегезгә дәрт, калебләрегезгә куәт бирсен. Ватанга, милләткә, аның байрагына гашыйк булучыларына без тагы да фазыйләт, өстенлек, зәфәр, җиңүләр казанып яшәргә насыйп әйләсен дип бүгенге программабызны тәмамлыйбыз. Бик якында тагы да күрешүләр насыйп әйләсен.